наша гордость. Кремльдәге тантана спортчыларны хөрмәтләүдән башланды. Зенит Казан волейболчыларына иң зур бүләкләрнең берсе ватан алдындагы казанышлар өчен беренче дәрәҗәдәге орден медаль тапшырылды. Алар Татарстанны бөтен дөньяга таныта. Быел дөнья чемпионатында да җиңү мөмкинлеге бар иде. Тик ул булмаячак. Будьте достойными столь высоких наград. Мондый тантанадан соң яңа җиңүләргә омтылыш арта. Россиядә быел узарга тиешле дөнья чемпионаты булмый. Кызганыч әлбәттә. Тик шулай да без тамашачыларны башка уңышлар белән шатландырырбыз. Алабуга районында гомер буе савымчы булып эшләүче Вәсилә ханымның да хезмәте югары бәяләнә. Шундый зур игътибар бүләк алу шатлыгыннан күзләре яшьләнгән. Фермада заманча технологиялар ярдәмендә хәзер эш күпкә җиңеләя ди. Хәзер элеккеге белән чагыштырганда җиңелрәк. Элек кул белән согамсалар. Хәзер безнең сүтләр турбадан бара. Кул белән ташымыйбыз. Каушадыгызмы менә шундый зур дәрәҗәдә бүген тантанада? Мин бик сөендем, каушадым. Мин көтмәгән идем, конечно. Җылап та күңелем дә тулды. Миңа шушында килү бик сөйнешле булды. Рәхмәт. Заманча техника, алдынгы технологиялар, инженер-конструкторлар тырышлыгы. Казан вертолет заводы белгече Дмитрий Денисов шундыйлардан. Ул нефть һәм газ химиясе сәнәгате тармагында эшләп, Россиянең ат казанган хезмәткәре исеменә лаек. Казан вертолет заводы алдында бик җитди максатлар куелган. Илнең оборона тармагындагы бурычларны үтәгәндә үз өлешеңне кертү горурлык ул. Минем өчен бу тантаналы көн онытылмаслык вакыйга. Бүгенге икътисади һәм сәяси вакыйгаларга бәйле рәвештә бүләкләү тантанасын кичектермәдек ди Фәрит Мөхәммәтшин. Монда җыелган алдынгылар илнең таянычы. Благодаря вашей активности, вашего вклада, Татарстан является одним из регионов лидеров Российской Федерации. Мы уверенно занимаем передовые позиции в стране по вводу жилья, промышленному производству, строительству, инвестициям. Бүгенге бәйрәм ул халкыбызның бәйрәме. Безгә бирәләр икән инде ниндидер шундый орденме, медальме, ул безгә Аллаһ Тәгаләдән килгән рәхмәт дип табабыз. Күп еллар телевидениедә эшләгән, хәзер Мәдәният институтында студентларына кино, театр һәм телевидение серләренә өйрәтүче Эльмира Хамматова республика алдындагы казанышлары өчен медаль белән бүләкләнде. Кадрда эшләү тәҗрибәсе зур, тик бүген дулкынлауны яшереп булмый ди. Үземнең бүләгемне алырга чыкканда да Фәрит Хәйрулловичка мин бик дулкынланам дидем. Ул миңа әйтә: "Син бер дә картаймыйсың ди, бер дә үзгәрмисең, һаман шулай торасың ди." Мин әйтәм, иҗат шулай яшәртә. Чыннан да менә иң беренче чиратта телевидениедан минем иҗатымның беренче баскычлары башланып китте. Мине шәхес ясаган телевидениегә рәхмәт әйтәсем килә. Теләсә нинди авыр чакларда да кешеләргә җыр моң ярдәмгә килгән. Бүләкләнүчеләр арасында җырчылар да бар. Нурзәдә хәзер Татарстанның ат казанган артисты. Бүген күңелнең тулган көне ди. Миңа караганда да күбрәк өметләнгән һәм көткән үзенең тормышын 40 елдан артык сәнгатькә, мәдәниятка багышлаган минем әниемнең өлеше бик зур бу бүләктә. Кызганычка каршы бүгенге көнне күрә алмады, ләкин мин бу бүләкне аңа багышлыйм. Дипломом и золотой медалью Роза мира. Төрле милләтләр арасында дустана мөнәсәбәт булдыруга зур өлеш керткән өчен Фәрит Мөхәммәтшинга ЮНЕСКОның тынычлык роза дип аталучы алтын медаль һәм диплом тапшырылды. Сюрприз. Приятно. Спасибо большое. Бүгенге тантана Казан Кремлендәге иң зур залда оештырылган, чөнки бүләкләнүчеләр саны күп, 60-ка якын кеше чакырылган. Алар арасында савымчылар, механизаторлар, төзүчеләр, нефтчеләр, табиблар һәм шулай ук спортчылар, артистлар да бихисап. Нинди генә хәлләрдә булуларына карамастан, алар үзләренең тырышлыклары һәм фидакарьлекләре белән бик күпләргә үрнәк булырлык кешеләр. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы.